Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня мы собрались на творческий вечер, организованный по случаю 70-летия известного российского писателя, заслуженного работника культуры России и Татарстана, лауреата Государственной премии Татарстана имени Габдуллы Тукаева, лауреата Международной премии Турецкой Республики, премии стран Азии и Африки «Лотос», литературных премий имени Шолохова и Андрея Платонова. Всем хорошо известно, вот уже более 10 лет Ринат Софиевич является главным редактором Федеральной просветительской газеты «Татарский мир». Дорогие друзья, я с огромным удовольствием приглашаю на сцену Рината Софиевича Мухаммадиева. Прошу вас. Микрофон вам. Мои друзья писатели, русские писатели, российские писатели меня поймут. Все-таки моя миссия здесь со своими родичами, братьями, татарами постараться говорить больше на татарском языке. Моя миссия в этом, я в какой-то мере миссионер татарской культуры. Я себя так считаю, но не самозванец, а просто от всей души это я говорю, признаю. Разрешите мне говорить на татарском. У моих коллег, писателей, есть переводчики, если нужно, они меня и так поймут, что я могу сказать. Про них плохое ничего не скажу. Қадірлі достар, дұрысын айтканда баш әйләнеп тұра. Чөнки мен жыршы да түгел, биючі да түгел, шығып романларны да мұнда оқу бек жеңіл болмас. Шулай да сіздің қаршыға шығып бірнеше ауыз сөз айтасым келеді. 70 яш дейлерді. Әлбәттә, бәлки юғарыда да канцелярияда біраз ялғышқаннардыр деп те ойлайсы келе вақыты білән бір 10 елына, 5 елына бәлки үстәп қойғаннардыр кебек тыйыла. Алай булырга тиеш түгел иде кебек үземә калса. Ләкин моның белән килешмичә булмый. Дөресен әйтергә кирәк, безнең дә таудан төшеп бара торган заманыбыз килеп җиткән икән. Тауның түбәсенә менеп җитеп булмады, ләкин түбәнгә язмыш бик тиз тәгәрәтә. Һәрхәлдә мөмкин булган кадәр гомеремнең иң матур елларында мин һәрвакыт татар язучысы булып калдым. Үзебезнең милләтне мөмкин кадәр зиялы, укымышлы, үзебезнең милли традицияларга бирелгән, үзебезнең милли традицияларны яклый торган халык һәм яшәргә тиешле халык дип санап, шуңа гомерне багышладык. Менә теге миссия дигәнем дә шуңа кайтып кала. Төрле вакытлар булгандыр, күп язган вакытларда, аз язган вакытларда, ләкин менә бүген шушы залда бернинди артык зур тамашалар булмаса да, шулай җыелып килүегез өчен сезнең барыгызга да зур рәхмәт әйтүдән башлыйсым килә. Һәрхәлдә мин бәхетле шушы көнне сезнең белән каршы алуыма. Чөнки әле бер атналык кенә мин Төркиядән кайттым. Анда 5 шәһәрдә зурлап минем иҗат кичәләремне уздырдылар. Төркиядә китапларым күп басыла, һәм аларга автограф кую, һәм төрекләрнең китапка яңадан әйләнеп кайтуларын күрү миңа бик шат. Чөнки кайбер иптәшләр безнең илдә хәзер китапларның, газеталарның кадере калмады бит инде. Хәзер интернетта барсы да бар дип тә җибәрәләр. Ләкин шуңа да карамастан мин язма сүз безнең халык өчен бик тә кирәк дип саныйм. Чөнки татар халкы элек-электән бөтен Урта Азия халыкларын
Bütün Türkiye tilli halklarını mağrifatli etken, alarını dünyavi bilimge üretken halk, zor tarihli halk, hem şuşu halkının matur etip Tokay şehitliğinde kileşekke dolu kanlı millet bulup öterge hakkı yok. Elbette var. Elbette var. Bunda şın mağnasında özümüzün medeniyetini süyen, hürmet etken dostlarım jıyıldı. Sizge barınızda da ulu rahmet. А теперь вам сесть за стол. Так. Я сейчас приглашаю к микрофону академика Российской академии наук Роберта Искандеровича Нигматуллина. Будьте добры. Қадірлі Ринат Софиевич, мұхтарам ипташлар, курслар, бүгін біз Ринат Софиевич бүгінгі 70 тапқыр қияшны урап біздің жеребіз білән әйленді. 70 тапқыр. Бірісін әйткенде шешлері да барып, одан Akılda vardı. Sağ selamet. Adam şimdi kuanış. Şimdi edris etkende kubesi utteydi. К сожалению. К сожалению. Юбилей всегда немножко печальное событие. Потому что больше и 18 лет не повторится, и 70 тоже не повторится. К сожалению. Поэтому люди юбилей проводят с друзьями, чтобы как-то облегчить и порадоваться. А почему порадоваться? Потому что в нашей стране